Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Без үзебезгә хат язган кешеләрне хәзер инде зәңгәр экраннар каршына якынрак дәшеп калабыз. Сезнең котлау хатлары белән танышабыз. Ә инде бу көннәрдә гомер бәйрәмен каршылаучы һәр кемне дә ихлас күңелдән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән бәхеттә яшәгез дибез. Ә хәзер әйдәгез хатлар белән танышыйк. Сабабаш авылында яшәүче кадерле кешебез Сабирҗанова Гөлүсә Сафа кызының туган көне. Кодагыебызны 60 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Кадерле кодагыебыз, сине ихлас күңелдән туган көнең белән тәбрик итәбез. Сиңа аяз күк йөзе, шомырт чәчкәседәй ак бәхетләр, корычтай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел бит син. Без синең максатчан, тырыш, уңган булуыңа сокланабыз. Гомерең буе авыл халкына тугры хезмәттә булдың. Бүгенгесе көндә дә тормыштан ям табып, тырышлыгыгыз белән матур итеп гомер итәсез. Безнең кодагыебыз 1964 елның 26 мартында Сафа белән Мөкәррәмә гаиләсендә 5нче бала булып дөньяга килгән. Ул 15 елдан артык гомерен кибеттә сатучы булып хезмәт куя. Ачык йөзле, тәмле телле, ярдәмчел, игътибарлы булганга кодагыебыз авылдашларының да хөрмәтен казанган. Әнисен карап, тәрбияләп, соңгы юлга озатып, аның хәер фатихасына да ирешә. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле, көчле рухлы, кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел булсаң иде. Тормышың матур, өстәлләрең һәр вакыт бүгенгедәй тулы, түгәрәк булсын. Кодабыз Альберт белән бергәләп булдырган матур тормышларыгызның рәхәтен, балалар игелеген күреп, тигезлектә яшәсәгез иде. Кодагыебыз, иртә таңда кояш чыккан саен көн дә сиңа бәхет китерсен. Матур булсын синең тормыш юлы, кайгы җиле бер дә исмәсен. Бәйрәмеңдә изге, матур хисләр күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Иң изге теләкләр һәм зур хөрмәт белән Сабада яшәүче кодагыегыз Федор, Лилия, Ирина, бу теләкләргә кодабыз Альберт, балаларыгыз Алиса, Айнас, Елена, Фәнзил, анагыгыз Эмилия һәм барлык туганнар да кушыла диеп тәмамланды котлау хаты. Сабабаш авылында гомер итүче, үзенең 60 яшьлек күркәм юбилеен каршылаучы Сабирҗанова Гөлүсә Сафа кызына бездән дә ихлас матур котлаулар барып ирешсен. Гаилә тигезлегендә, балалар игелегендә, менә шулай кодагыйлар һәр вакыт дус, тату, бердәм, түгәрәк гаилә булып, бик бәхетле гомер итәргә язсын сезгә. Булды төрле шақы булды да инде узды. Күрде башлар төрлесен, кадерле бүгенегесем. Күрде башлар төрлесен, кадерле бүгенегесе. Бүгенегесе кадерлем, үзеп тора бәгырдән. Эх матур яшисейде, валда калган гомерне. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора бәгырдән. Эх матур яшисейде, валда калган гомерне. Җитәр җитмәс ризык кабып, кияр кимәс кисәктә. Безнең яшьлегебез бит ул ничек кенә дисәк тә. Безнең яшьлегебез бит ул ничек кенә дисәк тә. Бүгенгесе кадерле, үзеп тора бәгырдә. Эх матур яшисейде, валда калган гомерне. Бүгенгесе кадерле, үзеп тора бәгырдә. Эх матур яшисейде, валда калган гомерне.
кенә димәсәк тә безнең үткәннәребез узганнардан шушы көнегә килеп җиткәннәребез узганнардан шушы көнегә килеп җиткәннәребез бүгенгесе кадерле үзеп тора бәгырдә матур яши сейдә валда калган гомерне бүгенгесе кадерле үзеп тора бәгырдә матур яши сейдә валда калган гомерне Üstələr tulub dursun, bəyramlar bulub dursun. Olda qalğan yollarımız bəxt şadlıqda ötsin. Üstələr tulub dursun, bəyramlar bulub dursun. Olda qalğan yollarımız bəxt şadlıqda ötsin. Olda qalğan yollarımız bəxt şadlıqda ötsin. Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Әйдәгез алга таба икенче хатыбыз белән танышабыз. Бүген безнең гаиләбездә бик зур бәйрәм. Безнең иң яраткан, иң кадерле кешебез, әниебез Нурәхмәтова Язилә Мәгъсум кызына 75 яшь тула. Кадерле әниебез, без сине туган көнең белән чын күңелебездән котлыйбыз. Сиңа корычтай тазалык, яхшы кәеф, исәнлек, саулык телибез. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтеп калырга ашыгабыз. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине шиксез яратабыз, бик хөрмәт итәбез. Шундый матур яз айында син дөньяга тугансың. Әти-әниең өчен син иң зур бүләк булгансың. 7 бала арасында иң тырыш булганы әби белән бабамның да тормыштагы терәге. Алар өчен дип яшәдең, кызганмыйча көчеңне. 16 яшеңнән башлап төштең ферма эшенә. 40 еллап гомереңне шунда багышладың. Авылдашларың алдында олы хөрмәт яуладың. 19 яшь тулар-тулмас әти сине урлаган. Шулай итеп ул үзенең иң зур бәхетен юраган. 5 балага гомер биреп, матур тормыш кичтегез. Күптән түгел алтын туйны зурлап бәйрәм иттегез. Безне сөеп үстердегез, ләкин иркәләп түгел. Шуның өчен менә сиңа рәхмәт әйтәбез бүген. Эш яратырга өйрәттең, кешеләрне зурларга, буш вакытны әрәм итми, гел эшкә багышларга. Үзең безгә үрнәк булдың, башлап йөрдең бар эшне. Йорт җиребез балкып тора, бу бит синең өлештә. Авылга кайтасы килеп тора безнең һәр вакыт, чөнки монда ачык йөзле көтә әниебез балкып. Уңган булган тырыш, чибәр, гадел, сабыр, сөйкемле, сер сыйдыра, мәрхәмәтле, санлы, олы кешене. Игътибарлы, кешелекле, көләч, шаян, шук телле, чиста пөхтә тылсым иясе, шушы сыйфатларың өчен килә сиңа башны иясе. Сине үрнәк итеп куям, нинди эшкә тотынсам, әни булдырган бит диям, әгәр югалып калсам. Туган көнең белән котлыйм, бик яратабыз сине. Озын-озак яшә әнием, гел шатландырып безне. Әле яңадан яшәрдең, оныкларың барында, әниләре төсле күреп, йөриләр бит яныңда. Бер нәрсәгә карамыйча, яшә шулай йөзгәчә, без сиңа терәк булырбыз, хәлебездән килгәнчә. Иң изге теләкләр белән балаларың, кияү, киленнәрең, онук-онукчыкларың, кода-кодагыйларың дип нокта куела шушы матур эчтәлекле котлау хатыдан. Без дә менә шундый матур ихлас теләкләргә чын күңелдән кушылабыз.
хат авторларына әниләрен зурлап, шундый матур шигъри юллар иҗат иткәнгә рәхмәтләребезне әйтәбез. Әлеге юлларны ишеттү әниегез Язилә ханымга да бик күңелле булгандыр. Хөрмәтле туган көниясе Нурахматова Язилә Мәхсүм кызы. Шигъри юллардагы һәр бер теләк тә тормышка ашсын. Без сезгә озын гомер, ныклы сәламәтлек телибез. Dünya bulgaç enikey barsı bular. Biraz gına şiddet turabız. Sina qaytqaş qına irkelenir. Bişikdägi sabıy bulabız. Bugün de biti enikey biz yerimiz qanat aslarına sığınıp şeyingine bir de sulanmasın biz qaytırбыз birge jıyılıp Mürjelerden tağın tütün çığa Piş işinde temli beliştir Zor zor itip bizge kisip diridin Keşke nesiz sinin eleştir Bugün de biti enikey biz yerimiz qanat aslarına sığınıp şeyingine bir de sulanmasın biz qaytırбыз birge jıyılıp Tuğan yaktan жылы jiller ise Ellenkey munşa yakkanımı Günü tünü bizni kütesindir Yıkılamışa aşıp kopkanı Bugün de biti enikey biz yerimiz qanat aslarına sığınıp şeyingine bir de sulanmasın biz qaytırбыз birge jıyılıp Bugün de biti enikey biz yerimiz qanat aslarına sığınıp şeyingine bir de sulanmasın biz qaytırбыз birge jıyılıp biz qaytırбыз birge jıyılıp Җырлы бүләк тапшыруының бүгенге чыгарылышы акырына якынлашты. Якыннарыгызга юраган, теләгән һәрбер матур сүзләр, теләкләр тормышка ашсын. Якыннарыгызны
сөендереп, аларның күңелләрен күреп яшәргә теләсәгез, безгә аларның бәйрәмнәрен уртаклашып, хатларыгызны юллагыз. Без сездән матур эчтәлекле, җылы котлау хатларын көтеп калабыз. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Ә бүгенгә сау булыгыз.